dostum. Min Robert isimli robot. Bugün min seni qaynar yürekli dostum bilen tanıştıram. Mene ol. Selam Robert. Selam dostlar. Әйе, min Утюг. Ут кебек кайнар булганга мине шулай атаганнар. Исемең, җисемеңә туры килә икән алайса. Кара әле, син барлыкка килгәнче кешеләр киемнәрен ничек үтүкләгән соң? Әллә алар бөгәрләнгән кием киеп йөргәннәрме? Юк, кешеләр һәр вакыт матур һәм пөхтә булырга тырышканнар. Ацтеклар мәсәлән юеш киемне шома таш өстенә җәеп салганнар. Кием өстенә тагын бер авыр таш куйганнар. Ә менә борынгы Римда киемнәрне зур чүкеч кувалда белән сугып турайтканнар. Борынгы Кытайда киемнәрне утта кыздырылган таба белән үтүкләгәннәр. Россиядә кибеп бетмәгән киемнәрне уклауга чорнаганнар һәм өстеннән махсус агач такта рубель белән йөрткәннәр. Беренче үтүкләр кайчан барлыкка килгән соң? Алар 17нче гасырда уйлап табылган. Бу үтүкләр чуеннан ясалган. Аларны мичкә тыгып җылытканнар. Тик мондый үтүк киемне буямасын һәм кулны пешермәсен өчен бик зур тырышлык кирәк булган. Күмер белән җылытыла торган үтүкләр дә булган. Алар төзелеше белән кичкенә генә мичне хәтерләткән. Үтүкнең капкачы ачылган һәм аңа күмер салынган. Күмер сүнмәсен өчен аңа үтүктәге махсус тишек аша өреп торганнар. Шуңа күрә алар өрмә үтүкләр дип аталган. Борынгы үтүкләр бик авыр булган. Авырлыклары 15 килограммга кадәр җиткән. Синең кебек җиңел һәм уңайлы үтүкләр кайчан ясалган соң? Беренче электр үтүген 1882 елда Генри Сили уйлап тапкан. Ләкин ул бик кыйммәт һәм куркыныч булган. Үтүкләгәндә кешеләрне еш кына ток суккан. 1892 елда электр үтүге General Electric компаниясе тарафыннан камилләштерелгән. Үтүкне кыздыручы спираль корпустан яхшы айырылган булганга, бер көнне дә ток сукмаган. Үтүк, кара әле, син киемнәрне ничек үтүклисең ул? Минем эшемдә җылытучы спираль бар. Ул минем аскы өлешемдә, табанымда яшеренгән. Вилкамны розеткага тыгуга җылыткыч спиралем һәм табаным җылына. Тагын минем эшемдә су салу өчен махсус урын бар. Җылынгач су парга әверелә. Пар табанымдагы тишекләр аша чыга да киемнәрне тагын да яхшырак үтүкләргә ярдәм итә. О, шәп! Хәзер мин дә үтүкләп карыйм. Тукта, башта минем белән эшләүнең кагыйдәләрен исеңдә калдыр. Мине бары тик куры куллар белән генә тот. Шнурымнан тартып күтәрмә, махсус тоткычымнан тот. Эшләп бетергәч, мине бастырып куй, вилкамны розеткадан ал. Һәр тукыманы мин төрлечә үтүклим. Шуңа күрә эшли башлаганда үзеңә кирәкле режимны сайла. Минем табаныма кагылма, ул бик кайнар. Бу кагыйдәләрне истә тотсаң, кулларың да пешмәс, киемнәрең дә һәр вакыт матур булыр.